Бөтен Россия бәйгесендә катнашыр өчен Ленина Кукушкина яшь аниматорлары 3 дебют эшләрен юллаганнар. Алар төрле техникада башкарылган. Курчак һәм кым анимациясе фильм-репортаж формасында. Бәйгегә исә бөтен Россиядән 170 артык эш катнашкан. Мы приняли участие более 170 работ со всех концов нашей необъятной страны. И издалека, и из Санкт-Петербурга. Ну, во всяком случае, среди победителей, которые уже опубликованы на сайте, Татарстан представляем только наше учреждение. Питрәш аниматорлары 2 призлы урын яулаганнар. Минем Татарстан дип аталган кым ярдәмендә башкарылган эшләре 2нче урын алган. Ә Бөек Ватан сугышына багышланган фильм-репортаж безнең герой номинациясендә шулай ук 2нче урын яулаган. Тик бәйге әле тамамланмаган. 3нче анимацияләре дә финалга чыгар дип ышаналар питрәшлеләр. Бүген исә алар дистанцион рәвештә эшләүләрен дәвам итәләр. Тулы анимацион фильм ясыйлар. Ул Бөек Ватан сугышы һәм Советлар Союзы герое Петр Гавриловка багышланган булачак. Работа не стоит, работа продолжается на дому. Дети получают задания определенные, с удовольствием их выполняют, присылают нам посредством коммуникаций мобильных. И мы что-то там корректируем. Ну, конечно, то, что рождается в коллективе, то, что рождается в творческом союзе, не заменит никакая дистанционка. Все идеи всплывают во время именно творческого процесса.